Шундый. Республикада татар интеллигенциясе юк диярлек. Бердәнбер татар газетасы 70% урыс телендә басыла. Бердәнбер татар бию ансамбле укучылардан тора, аларның да күбесе татарлар түгел. Саранскида 15 миллион артык татар яши, а Саранскида татар гимназиясе дә юк, балалар бакчасы да, фольклор ансамбле дә, татарларга җыелырга бер урын да юк. Югары белем алып республикасының элитасына керә алган татарларның күбесе катнаш никахларда һәм аларның балаларны туган телләрен һәм мәдәниятләрен белмиләр инде диярлек. Хәтта Мордовия Республикасының татар милли мәдәни мөхтәрияте утырышлары да урыс телендә үтә. Кыскача, бөтен нәрсә начар һәм тагы да начаррак булыр, чөнки татар телендә укый-яза белгән, татарча җырлый алган, татарча аңлый торган татарларыбыз картаеп бездән китә бара. Шул нәрсәләрне истә тотып, Мордовиядә татар мәдәниятенең киләчәге юк һәм безне ассимиляция, мәдәни деградация һәм югалу көтә дигән фикергә киләсең. Бөтен нәрсә начар, әмма өмет әлегә бар. Чыгыш та эшләмәсә дә һәм әтәч сүзен булмаса да. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһу Тәгалә безгә үзенең дине бирде һәм безне намуслы борынгы бабаларыбызны исламга китерде. Хәзер һичшиксез әйтә алабыз, Мордовия татарларының бөтен киләчәге ислам белән бәйле. Тугызынчы еллар уртасында берничә дистә малай һәм егетләр ислам уку йортларына укырга киттеләр. Укуларын бетереп кайталар һәм мөфтиятләр төзеделәр, мөселманнарны дингә өйрәтә башладылар. Хәзер бу эшләрен, җимешләрен күрәбез һәм шатланабыз. Яшь татар гаиләләренең күбесе һәм күп балалары татар гаиләләренең бөтенесе мөселманнар. Саранскида татар теле һәрвакыт ишетелгән урыннар ул мәчетләр. Мәктәпкә кадәр татар телендә генә сөйләгән балалар ул мөселман балалары. Хәзерге көндә Мордовиянең мөселман мәхәлләләре алар иң күп санлы һәм бердәм татар оешмалары. Һәм аларның саны, әлхәмдүлилләһ, ел-ел арта бара. Ул да түгел. Ислам безнең республика татарларының шундый дәрәҗә күтәрде, хәтта безнең белән беренче кат сынаша башладылар. Бер мисал. 5 ел элек Белозерье дигән татар авылында берничә мөселман егете хоккей командасы төзергә карар кылалар. Бу фикер бөтен авылга ошап китте. Үз акчаларына конькилар һәм клюшкалар алалар. Формалары да булмый, хәтта башка кирәкле шлемнар да булмый, ә уйнарга һәм җиңәргә дигән теләкләре зур була. Шулай ике ел колхоз фуфайкалары киеп уйнагач, мөселман хоккей командасы республиканың икенче лигасында беренче урынга чыкты һәм беренче лигага күчте. Мөселманнар республиканың иң көчле командаларына каршы уйный башлады. Җиңүләр дә булды, бик авыр атырулар да булды. Минем хәтеремдә, ничек алар ул вакытта чемпионга уникеге ике атырдылар. Чемпионга шайба артыннан шайба кергезе, тавыш та юк. Һәм бөтен булган көчне биреп тырышабыз, һәм бу ел Мордовия мөселманнарын якташлар командасы чемпион барышында бер уен да атырмыйча республика чемпионнары булды. Булыр дип төшендергән. Шулай итеп, безнең өметебез бар. Иншалла, татарлар динебезгә кайтырлар. Бу дин безне балалардан күтәрде, аларны югары, аларга югары мәдәният бирде. Аллаһу Тәгалә кешеләрнең хәлен үзгәртми, алар үзләрен үзгәртмәсә. Безнең республика мисалында мин күрәм, безнең халык Аллаһ үзен динен сүз белән генә түгел, бөтен күңеле белән тотса, көчлерәк була, күбрәк санлы була. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.